Россияның бүйік исемнәре дип аталган проект кысаларында 45 иң зур аэропортка мәшһүр ватандашлар хөрмәтенә исем бирергә тәкъдим ителә. Казан һәм Бигеш һаваланнарын кем исеме белән атарлар? Эфирда таяну нуктасы тапшыру Суйда Венера Аитова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны теймәләр шада җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне. Татарстанның иҗтимагый палатасы Казан һәм Бигеш һаваланнарына исем сайлау өчен халык арасында тавыш бирү оештырган. Сораштыруда һәркем катнаша ала, белгечләр һәр тәкъдимне исәпкә алачак дип безгә вәгъдә иттеләр һәм берничәсен икенче турга сайлап алачак диелә. Гөлшә апа, сезгә әлеге сорауны биргәнче иңелек халык фикерен сезгә ишеттерәсе килә, аннары менә иҗтимагый палата фикерен сез безгә сөйләрсез. Әйдәгез әле блиц карабыз, яннар дәвам иттербез. Шушы берничә варианттан мин Мәгъубә Сыртланова исемен сөйләр идем. Кемне не устраивает? Казан, международный аэропорт, дисәң, аннан кемгә начар? Ну, у нас как бы банальный вариант ответа только есть. То есть либо Габдулла Тукай, либо Муса Джалили. Ну, менә үзебезнең Татарстанлылардан, шушылардан Диветаев бар, аның исемен кушарга мөмкин. Ну, конечно, Сөембикә исемен. Ну, это визитная карточка Казани. Шул кирәк микән? Әгәр кирәк булса, чынлап та үзебезнекеләр инде, әйе. Ну, Салих Сайдашевтан да әйбәте юк. Тукай, Салих Сайдашев. Менә иңеш тәкъдим ителгәннәр арасында икенче бөтен дөнья сугышы каһарманы очучы Михаил Диветаев, Казан ханбикәсе Сөембикә, мәшһүр балет биючесе Рудольф Нуриев һәм шагыйрь Габдулла Тукай исемнәре. Шулай ук Казан һаваланнарына Иван Грозный исем белән атарга кирәк диючеләр дә бар. Менә Гөлшәшәк ханым, инде иҗтимагый палатада бит беренче утырышлар булды. Белүемчә 150 исемнән 40 исем калдырылган. Хәзер эксперт комиссия 30 кеше анда төрле өлкәдән килгән. Сез анда агъзамыни? Мин анда агъза, иҗтимагый палатаның агъзасы һәм анда экспертлар төрле миналарны беренче мәртәбә күргән кеше генә түгел, анда төрле кешеләр бар. Һәм алар сайладылар 40 исемне. Алар инде төрле анда критерий буенча сайланган. Әмма ләкин аерым әйтергә кирәк, Россиядә аэропортларда исемнәр космонавтларга, анан Ростов-на-Дону анда Платовка бирелгән, шундый. Мин менә без инде үзебез мәдәнияттә эшләгәч, мин әйтәм, мәдәният исемнәрне куярга кирәк. Һәм инде татарларны. Әмма ләкин шул 40 исемдә руслары да бик күп. Алар арасында менә Александр Арбузов, алар авиаконструкторлар бик күп, Горбунов та бар, аннан соң Нижнекамск нефтехим 25 ел эшләгән Евгений Батынчук, һәм башка Гавриил Державин бар исемнәр, һәм инде Сергей Королев, Адель Кутуй, безнекеләр арасында Шагабуддин Маржани, Дмитрий Менделеев, бөтенесе бергәләшеп, алар бүлмәгәннәр, әмма ләкин 40 исемендә төрле Андрей Туполев, Бакый Урманчы һәм башкалар, башка шәхесләр. Аерым әйтергә кирәк, менә шу 40-тан 16 октябрьдә сайланган, 19 октябрьгә хәтле без 10 исемне калдырырга тиеш. Бүтенебез алар иҗтимагый палатасының сайтына кирип, социаль шелтерләргә кирип, телефон ашада шалтыратып, иҗтимагый палатасының телефоны бар, аерым горячий линия, хәзер анда дежурить итәбез без. Шул исемнәрне һәрбер аэропортка 10 исемне калдырырга кирәк. Аннан соң инде без Мәскәүгә, шушы менә аларның зур сайтларына һәм ниндидер социаль шелтерләрдә анда инде 3 исем һәрбер аэропортка калдыра, һәм инде гомумән бөтенебез, бөтен татарлар, кайсы почмакта булмаганмы, бөтен дөньядан бөтенебез җыелышып шул 3 исеменнән бер исемне иң лаеклы бер исемне сайларга тиеш. Шундый исемне сайларга. Бу чыннан да зур катлаулы Менә ни әле? Мин моны уйлыйм, бу безнең теге татарча әйткәндә неужели башка проблемалар юк? Бу кычытмаган җирне кашу. Хәзер шушыннан моны кимдер башлаган да, хәзер шуны дәвам итәргә кирәк.
Мәсәлән, мин уйлыйм монда инде, нигә әгәр дә берничә аэропорты бар икән, әле аларга уйларга була. Мәсәлән, Ататürk Истанбулда, я булмаса анда Киевта бар. Бер менә аэропорты бар икән шәһәрдә, монда һич кирәк түгел. Халыкара Казан аэропорты, халыкара Бигиш аэропорты. Казан хәзер үзе күрсәтеп тора. Инде аның өстенә әгәр дә 2 аэропорт була икән, ул вакытта булырга мөмкин международный аэропорт Казань имени Муса Джалиля. Я булмаса хәзер анда башка. Юк, менә әле анда ди. Әгәр дә мондай 2 аэропорт булмаганда бөтенләй кирәк түгел бу, дип саныйм. Бәлкем булыр, Казаныбыз үссе. Аннан бит хәзер Венер хан монда бер ни дә бар. Әгәр дә шушы исемне бирмәсәк, ул кешене безгә бер нинди дә теге җәза да юк. Аны атмыйлар да, асмыйлар да, шуңа күрә ашыгырга ярамый. Калдырырга кирәк дип уйлыйсыз. Шул килеш калсын. Бит менә әле аның нидә? Мәскәүне үзенекедә бит. Казанны пропагандалый бит ул җәмәгать. Хәзер Домодедово, Внуково, тарих белән бәйләнгән, аларга да кирәк түгел. Внуково, Мәскәүнекенә дә. Бу мин мәгънәсезлек дип саныйм моны. Бу асылына төшенсәк, хәзер безнең тискәре фикер пенсион реформага каршы китте. Халык бик каршы килә. Һәм менә бу каршылыкны bu karşılıkka karşı barır için ya şunday Cumar için şunday aksiyalar uylanıla. Indi şulay uylanılga şimdi туры килә инде моның артыннан шабырга һәм үз исемнәрне izlərgə, əgər də biz öz isimlərini tapmasaq, hazır bizgə birirlər, mənə siz mənə bunu saylarız deyib. Əgər də aslına biz sizgə söyləyib qoyduq. Əgər də aslına düşünsək, tağın bir əybir əysəm, aslına düşünsək, bu metropolit Tixon tarafından aytılgan əybir. Demək, onun asılda dini məğnə də yata. Həm əgər ul birinci təqdim etkən isim, ul Knягиня Ольга, ul Hristiyan dinin Ruska birgən knязләрінің birisi. Шуңа күрә безгә бәлки Алмуш хан теге ислам динен кабул иткән вакыт белән. Бер яктан караганда шулай кабул итәргә була, икенче яктан караганда безнең татарларыбыз арасында бөтен дөньяга танытыр исемнәр шулкадәр күп, инде онытыла барган исемнәр шулкадәр күп. Шулай бит Фаяз абый. Монда дини мәгънәне тагалар. Менә мин монда тапшыруга бүгенге нәкъ шушы сүзләрне әйтергә килдем. Казан шундый матур исем. Бигиш кабатланмас матур исем. Мин Бигиш кызы буларак моның белән тулысынча килешәм. Әмма шунысы бар. Бездән генә сорамыйча да исем биреп куюлар мөмкин. Шуңа күрә моңа әзер булып торырга кирәк. Һәм менә сез Гөлшәһәт ханым әйтә башладыгыз, әмма критерийлар дип. Критерийларны сайларга беренчедән минемчә, минем карашка ул татар булсын исеме. Икенчедән татар дөньясында һәм төрки дөньяда, бәлки бөтен дөньяда танылган шәхес булырга тиеш. Һәм теге чыгарма формасында әйтергә була. Аның исеме рус табылырга мөмкин. Әгәр дә ул рус кешесе, рус шәхесе безнең татарлар өчен бик күп эшләгән булса, мәсәлән, Гумилевны әйтергә була, башка беренче тапкыр килгән фамилияны гына әйтәм. Үзебезнең татарлар арасында андый исемнәр бар. Кем лайыксың? Бу иң популяр сорау булып кала бирә. Венер ханым, монда бер әйбер бар. Менә әле сез булгаламагыз койрыкны. Менә шушындай мәҗбүр итсәләр, без мөнәсәбәтебезне белдерик. Безгә мәсәлән Казанга Бигешкә кирәк түгел. 2 аэропорт була икән, ул вакытта куярбыз, уйларбыз. Яңаны ачсак, аңа куябыз. Монсына тимибез дисегез инде, Хатип абай. Илдар, сезнең карашыгызны беләсез килә. Менә өлкән буын вәкилләрнең фикерләрен ишеттек. Сез килешәсезме? Казан исеме кала булай да калачак дип әйтәләр. Әйтик, фәлән исемендәге, әйтик менә Тукай исемендәге Казан аэропорты дигән сүз калачак Гөлшәһәт. Шулай бит? Менә яшь буын вәкилләре ничек карый икән? Бу яктан караганда Тукай сүзен инде һәр бөтен җиргә тагалар. Безне әйбер Тукай. Күбрәк. Әйе, менә Ленин гаиләне барабыз инде. Быел җәй көне нидә телевизордан күрсәттеләр, Германиядән Тукай исемле мала килгән. Фамилиясе түгел, исеме Тукай. Һәр аэропортта Тукай булса, ну, дальше этләр генә була инде һәр. Этләргә Тукай исемнәре мондый хәлне күргән юк. Бигеш булай да кеше исеме ул. Хайран исем дип әйтергә кирәк. Авылныңга нигез салган кешендер ул дип уйлыйсы килә. Һәм инде моңа да бик кагыласы килмидер соңгыйда. Әмма дә ләкин икенче яктан караганда дөрестән дә бит инде безнең халыкта мәшһүр ирләр, мәшһүр адәмнәр ва мәшһүр хатыннар бик күптер.
Һәм инде әгәр дә монда дини фикер салынса, асылында шушы дини фикергә динне салырга кирәктер. Һәм инде мин монда Айрат белән ризалашырмын. Алмыш хан, мәсәлән, Үзбәк хан, шул ук Мәрҗәни, Кылгали, ише дингә дә бәйле, мәдәниятка да бәйле фигураларны чыгарсак, хупласак, бик ләзим булыр иде ди. Рабит абый, сез бит 50 исемне әзерләп тә килгәнсез. Мин әле аңлап бетермәгәнмен, ул кеше исеме генә булырга тиеш икән. Мин әле теге тарихта хайван исемнәре дә бар. Мәсәлән, Акбүре яки анда башка исемнәрдә, яки Бөркет, яки Лашын дип уйлап, Тургай. Әле хәзер инде буларны укып тормыйм. Иң беренче минем искә килгәне Саин. Ул бит Казанга нигез салучы буларак Саин ул сөям, хөрмәтлем дигән сүз дәйме? Риваятләргә күрә Казанга нигез салучы зеланнардан кытылучы ул Саин хан дип атала. Мин шуны куяр идем. Икенче инде хәзер исемнәргә килгән чиракта Батыршай исеме нишләп? Ни булмасын, сыртларыма дигәнне әйттеләр. Мәсәлән, Салих Баттал, үзе эшче, үзе шагыйрь, үзе драматург, үзе прозаик. Салих Баттал. Батулла сине үзенеке дә бит. Аэропорт имени Бату хан. Ансы булыр. Шигем юк. Менә Алмыш хан белән килешергә була. Салих Баттал белән килешергә була име. Алпамша белән килешергә була. Кубрат, анда Аспарохлар бик битәсе бит без, битәсе түгел бит бездә. Нигә без ябышып ятабыз? Нигә? Тукайга. Әйтик шул Тукайга. Тукай бийек, булай да бийек ул име. Шуңа күрә инде Тукай Сәйдәшләр китә башласа, бер заманны колхоз Илиша, колхоз Ленин, Ульянов Ленин колхозы, менә нәрсә, бу парадокска килеп чыгабыз без. Исем белән бик каты уйнарга ярамый. Абсурдка җиткермәскә дисез, шулай бит. Иң беренче минем Саин хан. Менә тарихи Русчасы да матур яңгырарга тиеш, ничегрәк була ул. Менә Саин яңгырый бит инде. Менә Фаяз абый, тарихчы буларак сезнең фикергез бик кызык шушы исемнәргә карата, әмма без моны ишетербез, рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа гасыр каналында Таяну ноктасы тапшыру без дәвам итәбез. Рекламага китер алдыннан без инде Казан һәм Бигеш аэропортларына кемнәр исемен бирергә була, кем исемнәрен мәңгеләштерергә була, унда сөйләшә башлаган дигәндә һәм Рабит абый берничә исемне тәкъдим итте. Тарихи безнең шундый персонажларның исемнәрен мәңгеләштерергә. Мин тагын бер нәрсә идем. Әхмәт хан Солтан 2 тапкыр каһарман. Әхмәт хан Солтан аэропорты. Нәй, Бату. Менә хәзер гафу. Саин хан дисең. Саин ханга шулай ук безнең күпчелеге менә фәлән булачак Батый хан, ул шушына хәтерлисеңме? Моннан 15-20 нидә Лин бакчасында йорт төзелделәр. Анда кафега исем биргәннәр Чингис хан. Бер айда тормады, алдырдылар. Димәк, монда Саин генә дип калдырыгыз. Саин тарихта зур эшләрен керткән шундый шәхесләребезне бит шулай. Монда килгәндә 3 исем уйлап килдем, әйме. Аның беренчесе Кулшариф Сөембикә, барыбызда белә торган исемнәр. Һәм өченчесе Садри Максуди. Кулшариф язучы да, дипломат та, һәм башкалар Сәйит тә беренче чиратта. Монда татар халкы аны Сәйит булган өчен күбрәк хөрмәт итә торгандыр. Шагыйрь буларак ул артык билгеле түгел, китаплары басылып чыкса да. Сөембикәнең монда исеме бик матур. Сөембикә икән, ул мин татар дип әйтеп тора. Беренчедән, икенчедән ул аны Кырым татарлары да белә, Касым татарлары да белә, Нугай татарлары да белә, үзебезнең Казан татарлары да белә. Әйме Казаклар да белә. Зур проспект Астанада Сөембикә исеме. Аның исеме бик киң таралган. Безнең хатын-кыз исеме. Һәм ул ничектер менә милләт символы, ирек азатлык символы буларак та кабул ителә халык тарафыннан. Өченчесе, әйткәнемчә, Садри Максуди, әйме Петербург университетының юридик факультетын бетергән, Сорбоннаны бетергән. Ул төрки халыкларының, бөтен төрки халыкларының хукук тарихын өйрәнгән кеше. Менә дигән тарихчы аны Төркиядә бик яхшы беләләр, чөнки ул
Төркияне әйтергә кирәк, конституциясында төзегән кеше, аның Төркия президенты да кандидат табылган кеше. Әйе. Менә ул шулай ук аның исеме тикшерелергә, каралырга, бәхәсләшергә лаек дип саныйм. Әгәр дә башка чара булмаса, инде теге монда хәзер теге икенче аэропорт төзегәннән соң мин аны юкка гына әйтмәдем. Башкалар да уздыра ала торган безнең бер исем бар, Муса Җәлил исеме. Безне уздыра алабыз. Анлыйсың? Әйе. Фаразы башласак, ничек килеп чыгарга мөмкин? Бездә бит шулай халыклар дуслыгы турында бик күп әйтәләр. Бер исем әлбәттә анда татар булырга тиеш, бер исем рус исеме, рус фамилиясе булырга тиештер дип шулай сайларлар дип мин уйлыйм. Әмма Россиядә, сәяси үзлектән. Әмма Россиядә булай да инде рус фамилияле кешеләрнең исемнәре аэропортта күп булачак. Һәм Татарстанга һичшиксез менә ике татар исеменнән баш тартырга кирәкми дип уйлыйм. Һәм менә дөрес әйтелде Сөембикә турында Садри Максуди безнең татар автономиясенә шишмә башы уланга нигез салучыларның берсе милли мөхтәрият автономиясе, шуннан Тайсыр безнең туды, безнең 100 еллык Тайсырның 100 еллыгы тиздән булачак. Ул да исем турында уйларга кирәк. Әмма миңа калса менә шулай булырга мөмкин, һәм ул яктан карасак, әлбәттә Казан өчен бик килешә торган анда Сөембикә исеме, инде Чаллы Бигеш булса инде анда уйласыннар, кем Чаллыга нигез салды, Раис Биляевлар манда һәм башкалар алар турында уйлап булды. Бигеш аэропортына исем кушкан кеше икенче бит әле. Менә ансына әйләнеп кайтырбыз. Гөлшә ханым, бирдә яңгыраган исемнәр кертелдеме шушы 40? Сөембикә кертелмәгән. Иң башта. Сөембикә кертелмәгән. Әлегә без өлгерә алабызмы аны кертергә? Интернетта беренче урында Диветаев, икенче урында Сөембикә. Менә аны карарга кирәк. Ни дәрәҗәдә исәпкә алына менә шушы безнең улуг галимнәребезнең фикере, менә монда яңгыраган фикерләр? Алар төрле фикерләрне тыңлаганнар, аннан соң күп сайлаулы кешеләрне керткәннәр. 159 исем, шуннан 40-ны сайлаганнар алар. Алар, ничек... Әйтик, беренче унлыкта әйтеп китәмез, менә кемнәр беренче унлыкта? Александр Арбузов, Евгений Беленчук, Владимир Бехтерев, Александр Бутлеров, Константин Васильев, Кулгали, Сергей Горбунов, Максим Горький, Михаил Девитаев, Гавриил Державин. Анан соң Муса Җәлил, анан соң Назип Жиганов, Тукаебыз да бар монда, әмма ләкин ул... Әни өчен алайса тавыш бирү оештырганнар КонтакТе төркемендә. КонтакТе төркемендә барды тавыш бирү оештырылган. Тавыш бирүче руслар күбрәк булган. Юк, анда Сөембикә. Бәлкем чыннан да руслар активрактыр, бәлкем татарлар. Анда икенче урында Сөембикә тора. Сөембикәне галимнәр нигәдер кертмәгән. Белмим мин нигә. Аны сорарга кирәк. Иҗтимагый палатасында. Халыкның башын бутал була инде. Тавыш уздыралар, икенче урында булган Сөембикәне кертә. Юк, Гөлшәк ханым, бәлкем бит әле сайлау бер татар исемлегендә кертергә кирәк түгел. Әле сайлау бара бит, бәлкем сайлау кирәк барыбер. Безгә бөтенебез татарлар бергәләшеп татар исемнәрен кертергә кирәк. Юк, менә монда бит без шулай ук, менә монда әйтик, безнең чыннан да олуг галимнәребез, алар тәкъдим итә менә шушындай исемнәр, чыннан да лаек исемнәр бит инде. Сөембикә икенче урында тора дип әйтәсеңме, Айрат? Әйтик, ул исемнәрне яңадан кертеп булачакмы, әллә инде бу хәзер үзгәрешсезме менә? Үзгәрешсез. 40 исем үзгәрешсез. Әмма ләкин бөтенебез бергәләшеп сайларга кирәк, тавыш бирергә кирәк. Анда руслар күбрәк. Ул бит гомумән Россия күләмендә оештыра сайлау. Һәм инде бөтенебез сайларга кирәк. Катнашмасак, анда татар исем калмый. Анда бик күп технарилар. Бик күп. Улакта бөтенләй баш тартырга менә. Файзабискә шалтыратмармысың? Я. Шалтыратмадылар сезгә. Беркем дә атмый моның өчен, беркем дә асмый да баш тарткан. Әлбәттә, беркем дә асмый. Безнең үзебезнең фикерне әйтмәсәк, әлбәттә икенче фикер була. Без бөтен дөнья татар яшәү форумы хатны җибәргән инде. Кызганыч җаваплар әле булмады. Тәкъдимнәрне көтәбез дигән сүз бар иде. Хатлар язылды. Безнең
100-дән артык татар яшьләре оешмалары фикере монда яңгырады хатта. Нигәдер ул фикерләр дә аның белән килешмиләр. Бу бит Казан безнең Татарстан халкы, Татарстанның башкасы гына түгел, ул татар дөньясының башкасы. Аны да исәпкә алынырга тиеш. Менә чыннан да без бит әле Казан аэропорты хакында гына сөйләштек. Шулай бит әле бит Бигеш аэропорты бар. Менә Бигеш аэропортына килгәндә Фаяз абый, ул сезгә ошылык ерак түгел, сезнең якын авылыгыз. Бигеш аэропортына исемне белгәнегезчә безнең академик Мансур Хасанов бирә. Ул үзе Бигештән, әмма ләкин бик оста оештыра ул эшне. Һәр хәлдә аның башлап җибәрүчесе Хасанов итеп кабул ителми ул вакытта. Хәзер менә әйткәнемчә инде Бигеш былай да бик матур исем, әмма безнең якта кемнәр бар? Ялчыгыл. Баяз Хуҗин бар, Хатип Миннегул бар. Батулла бар. Ул якта инде менә 3 кешенең исемен бирергә була, шулай бит. 4 кешенеңдер. Шул Бигеш аэропортына Мансур Хасановның. Чөнки монда шул кадәр бай арсенал безнең исемнәребез, каһарманнарыбыз, Кояндыр, Ивановлар белән, Сидоровлар белән нигә без мавыгабыз? Толерантлысың да бер шиге булырга тиеш бит инде. Толерантность дип мен хәзер Иван исемен кушыйк инде ярар. Яки Сталин исемен кушыйк. Рабит абый, сез нинди исемне тәкъдим итәсез? Әйтик, Бигеш аэропортына сез шулай ук менә шушыннан сайлап алырга кирәк. Саин әле тегендә үтәме, монда үтәме? Саин. Яки анда Салих Баттал. Шушы да Батыр да башкалар. Яки Сыртланова анда да Сыртланова каһарман хатын-кыз. Яки Алмышхан. Икесенә дә шушы исемнәр биргән була дисез. Кайсын ничек аласың инде? Лидерларга бирмәскә диделәр алар. Шуның өчен Сөембикә дә чыккан шул исемлектән һәм башка кемнәргә бирмәскә? Политик исемнәренә. Политикага кирмибез. Бу сәяси генә түгел, бу символ инде бер яктан караганда шулай. Менә шуның чөнки бөтен Россия юнәлешендә ниндидер кереш керткән шәхесләрне җир. Әмма ләкин безнең Татарстан белән әлбәттә Муса Политика түгел. Шәйх ханым, монда яңгыраган сүзләрдән чыгып, әлбәттә сорау бирәс килә. Үзгәрешсез калдырырга буламысың менә моны? Кемнән башланды микән бу инициативасы моның? Үзгәрешсез Россиядән аның оештыручылары Рус географик җәмгыяте, Россия тарихи җәмгыяте, Рус сүзлек җәмгыяте, Россия хәрби тарихи җәмгыяте, Әгәр дә менә безнең татарлар бергәләшеп, безгә үзгәрешсез калдыра кирәк, без канәгать, безгә Казан килеш калсын дисәләр, шулай булырга мөмкинме? Я булмаса һичшиксез барыбер бирәчәкләрме? Барыбер бирәчәкләр, чөнки тавыш бирү. Моны искәртергә кирәк иҗтимагый палат турында. Монда Гөлшәчәк апа бөтен иҗтимагый палат өчен җавап бирә. Кызганыч иҗтимагый палатада татар халкының сүзе бик начар ишетелә. Бик рәхмәтле Гөлшәчәк апа анда булганы. Анда безнең татар фикере бер дә ишетелми торган орган булып чыга ул. Бу бер. Менә бу бәхәс тагын бер кызыклы идеяга этәрә. Бәлки ТНВ каналында булсымы, Татарстан гомумән телевидениесында булсымы, безнең Татарстанның бийек исемнәре дип исемләнгән тапшыру кирәк. Хәтерлисезме? 5-7 ел элек Россия телевидениесында Россиянең бийек исемнәре багышланган тапшыру бар иде. Менә күпме безнең исемнәр, аларның барысын да актуальләштерергә кирәк. Аның вакыты бар, 8 ноябрьдән 30 ноябрьгә хәтле вакыт булачак. Фаяз абый, менә Казан Бигеш аэропортларына исем куюда нәрсә таяу ноктасы булырга тиеш? Тарих, үзебезнең тарихи һәм әдәби мирас. Татар булырга тиеш. Әйе, менә бит монда әйтелде, әйме, чыннан да бу безнең мирасны пропагандалау юлы, пропагандалау ысулы. Безнең общественный палатада анда Мәскәүдә күбесенчә урыслар, алар безнең мирасны белми. Шуңа күрә мирасны безнең үзебезгә пропагандаларга кирәк һәм тагын да ныграк иттереп көрәшергә кирәк. Үзебез теләгән исемнәрне кушарга. Таяну ноктасы кагылмаска ничек булган шулай калсын?
Ничек кенә булмасын, карар кабул ителгәннән соң, ноябрь ахырында була бу әлеге хәл шулай бит, 30 ноябрь көндә. Иң мөһиме һәр татарның күңелендә ул сөенү хисләре уятсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.